Исәмез, хөрмәтле тамашачылар, Бөтен дөнья татар конгрессының дөнья студиясендә яңа сулыш тапшыруы сезнең белән мин аның алып баручысы Булат Ибраһимов. Бүген бездә кунакта гыйлем проектының авторы, җитәкчесе Айдар Шәйхи. Айдар, үзең белән таныштырудан башлап кит әле. Соңсыз мин инде гыйлем проекты белән 1 елдан артык шөгыльләнәм. Инде бу проект безнең Актанышта эшли торган сәләтле балалар өчен гуманитар гимназиядә барга килде. Инде мин шунда белем алдым, шунда 11 сыйныфны тәмамладым. Бу проектның башында торган иде 2 кеше, менә мин һәм гимназиядә безнең инде 3D модельләштерү буенча мөгаллим, укытучыбыз Ленар Хусейнов. Без алар берлектә шушы проектны башладык. Инде гыйлем проектның максаты инде фәнне популярлаштыру, инде бу проектка килгәнче без инде төрле юлларны үттек. Шәхсән мин мәсәлән инде фәнгә, мәгарифкә дигәндә инде үземчә килдем. Инде төрле олимпиадаларга катнашып, беренче тарих буенча Россия олимпиадаларында, татар теле буенча халыкара олимпиадаларда катнашып, җиңүләр яулап, инде шул юлны узып, татар телендә фәнне, мәгарифне, белемне, технологияларны таратучы бер проект булырга тиешлеген аңладык. Шушы юлны узып. Инде менә бүгенге көндә мин укыйм Казан федераль университетының социаль фәннәр институтында. Инде мин шөгыльләнәм бүгенге көндә дин белеме белән, религия фәне белән. Инде бөтен булган буш вакытым инде багышлана гыйлем проектына, татар телендә фәнне үстерүгә, татар телендә фәнне булдыруга багышлана. Ярый, рәхмәт. Гыйлем проектының идеясы каян килеп туды ул һәм ни өчен менә шунысын да әйтергә кирәктер. Гомумән бит татар телендә фәнне пропагандалау, татар телендә фәнне үстерү, ул идея синдә күптәннән бар иде инде. Тәргиш булган проект, безгә шундый илһам биргән проект, ул Постнаука дигән проект иде. Рус телендә эшли торган проект бар шундый, портал бүгенге көндә инде бик уңышлы эшләп килә, берничә ел рәттән эшли. Анда галимнәр сөйли. Аларның уникаль нәрсәдә, анда галимнәр үзләренең ачышлары, үзләренең даими хезмәтләре турында сөйли. Шуннан үрнәк алдык дисәк тә була, һәм шуннан илһамландык. Ни өчен татар телендә без фән турында гомумән сөйләмибез? Ни өчен татар телендә фән турында мәгълүмат алып булмый? Ни өчен астрономия турында, физика турында, химия турында иң кызыклы, иң яңа ачышлары турында бу фәннәрне без укырга тиеш, артык үстерергә инглиз телендә генә. Ни өчен туган телдә укып булмый? Шушы сорауга җавап эзләү безне проектка китерде инде. Һәм икенче яктан, тагын бер нәрсә, татар мәктәпләре бүгенге көндә бар. Без ничек кенә озак килсәк тә, алар юк түгел. Татар телендә гомум белем бирү системасында фәннәр укытыла азмы күпме, ләкин аларны укыту шикләнгән, чөнки өстәмә материаллар юк. Дәреслек бар, дәреслектә тәрҗемә ителә бүгенге көндә. Укыту алып барыла ул мәктәпләрендә кичә Актанышта укыдым, Актанышта ул мәктәбендә математика татарча укытыла. Түгел әйтә алам, чөнки мин 7 ел укыдым. Математиканы татар телендә, физиканы татар телендә, химияны татар телендә. Һәм инде өстәмә материаллар юк. Чөнки бу укыту системасы ничек корылган? Дәреслек, аны өстәмә китаплар именно, пособиялар, әсбаплар һәм бик күп күләмдә интернет чаралары кирәк, инде анда мультимедиа чаралары, алар татар телендә юк. Мин олимпиадага әзерләнгәндә, тарих буенча олимпиадага әзерләнгәндә, мин инде 4 ел буе шөгыльләнәм шул олимпиадалар белән. Бу ел тәмамланды. Россия олимпиадасында җиңү белән инде. Шушы олимпиадага әзерләнгәндә тарих буенча мин бер китап укымадым татар телендә. Бары тик рус телендә әдәбият укырга туры килде. Татарча саны юк чөнки. Шушы бушлыкны капларга тырышу инде ул гыйлем проекты. Мин инде сайттан да карадым, синең теге чынлапта гыйлем проекты шундый көчле, хәзерге заман өчен бик тә кирәкле проект. Әлеге проектка теләктәшлек белдерүчеләр, ярдәм итүчеләр бармы соң? Аллаһка шөкер, алар бар. Бүгенге көндә безнең инде хезмәттәшләр, партнерлар командасы җыелып килә. Бу оешмалар ягына карасак, бу беренче чиратта безнең инде бөтен дөнья тарихчылары форумы. Алар белән безнең хезмәттәшлек көчәеп килә. Инде безнең фәнни оешмалар ягына карасак, безнең филология һәм мәдәният-ара багланышлар институты бүгенге көндә безнең инде терәктәш булып тора. Менә бу тәрҗемәчеләр ягыннан, методик яктан безнең терәктәшләр булып тора. Инде аерым шәхесләр бар, Аллаһка шөкер. Инде безнең биология фәннәре докторы, Казанда эшли торган безнең бионанотехнология лабораториясе җитәкчесе Равил Фәрит улы Фәхруллин. Ул инде үзенең биология буенча уникаль хезмәтләре белән бүлешергә әзер. Уфада безнең бар Марат
Мансурулла Хайдаров невролог һәм менә безнең әлемдә басылган медицина буенча барча язмаларны ул мөхәррирли, тикшерә, ул безгә инде даими рәвештә җибәрә, теге менә без тәрҗемә итәбез, планлаштырабыз, ә ул соңрак карый, җибәрә безгә теге шундый озын-озын, зур-зур документлар, андай таблицага һәр җөмлә комментарийлар, шәрехләр белән. Бу бик сөенечле бер һәм инде Аллаһ шөкер безнең шундый ярдәмчеләребез бар. Инде фән белән бәйле булмаган рәвештә, ләкин гомумән ничек тә булса теләүчеләр дә бар, Аллаһ шөкер. Инде проектның кирәклеген аңлаучылар күп. Бу проектның идеясы да инде ул күп кешедә йөргән, ул һавада менә очып йөргән идея, һәм инде менә электр алдык, ләкин аның белән шулай элек йөргән, ләкин оныткан кешеләр инде һәр килеп кушылалар. Бу инде безнең күп кешенең уртак бер проектына әверелеп бара, Аллаһка шөкер. Мин сине әле яхшы тәрҗемәче буларак та беләм. Инде ялгышмасам, Гарри Поттер әсәрен бер бүлеген дә син тәрҗемә иттең бугай. Ул хәл, ул вакыйга ничек килеп чыкты һәм бу эшкә ничек алынды? Гарри Поттерның идеясы менә бик күптән йөри иде. Мин башлангычтан караганда аның бер хыял бар иде, татар телендә булырга тиеш дигән иде. Менә бу беренче бүлек тәрҗемә итү, ул ялгышка килеп чыкты. Ни өчендер шулай илһамланып киттем дә мин. Кинәт кенә мин ел саен шундый гадәт бар, мин Гарри Поттерны ел карап чыгам, тулысынча ел укып чыгам. Кыш каникул вакытында. Шундый ела минем. Һәм менә шул вакытта мин уйлап куйдым, туктале, мин бит менә тәрҗемә итә алам дип, инде беренче бүлекне кызык өчен тәрҗемә итеп барадым. Кызык өчен. Менә шул студиясына алып куяр өчен дигәндәй. Ләкин инде соңрак менә без шул ук тарихчы реформа белән менә Шәм базарына әзерләнгәндә, безнең анда Гыйлем вә фән исемле газетабыз таратылды. Шунда инде мин аны кызык өчен генә урнаштырдым. Шул беренче бүлекнең әле бер өлешен генә, чөнки газетаның мөмкинлеге җитмәй иде ул бастырырга. Һәм инде аның белән тулысынча бик күп булып китте. Аны укырга теләүчеләр бар тулысынча Гарри Поттерны. Аны инде бастырырга теләүчеләр дә бар икән инде. Илһамлану көчле Аллаһка шөкер, һәм инде шулай гына бер уртак проект буларак эшләтеп җибәрергә хыял бар. Тәрҗемәне инде интернетта алып барырга, кемнәр тели мәсәлән, үзләренең вариантларын җибәреп, мәсәлән, анда инде бөтен теге тәрҗемә итү процессын инде ачыктан-ачык итеп куеп, шундый бер уникаль проект рәвештә эшләргә мөмкин. Безнең хыялда бар инде. Ну, тәрҗемә ителгән бүлек ул Гарри Поттер һәм Феникс берлеге китабыннан, бу 5нче китаптан. Инде һәр башлар кирәк иң башыннан, ул беренче бүлек, беренче китапның беренче бүлеге инде ул әзер. Аны яңадан мөхәррирлисе парисына, инде калган бүлекләр шулай әзер булып бара икән. Калса бәлки киләсе елга безнең беренче китапны тәрҗемә итеп бетерербез. Яхшы, инде ялгышмасам, бу фантастика жанры, татар әдәбиятында балаларга кызыклы булган андай фантастика жанры әсәрләр санашка каршы үзебезнекеләр юк. Шуңа күрә инде әле менә күптән түгел генә шагыйрә, Ялкын журналының редакторы Йолдыз Миннуллина белән сөйләштем. Ул да балалар белән очрашуда нинди китаплар укыйсыз дигәч, Гарри Поттер һәм шундый башка чит ил язучыларының фантастик әсәрләрен укыйлар. Ник татарча укымыйсыз дигән сорау бирдем ди. Алар әйтә, Йолдыз апа, юк бит андый әсәрләр ди. Инде менә бу өлкәгә килгәндә, гомумән тагын Гарри Поттердан калган нинди әсәргә алынырга инде тәрҗемәгә? Шулай фантастика жанрында. Властелин колец, Балдаклар хөкемдарын әлбәттә кирәк тәрҗемә итәргә, чөнки ул безнең телне баетып җибәрә иде инде, бөтенләй башка төрле парадигмалар белән, башка төрле сүзләр белән дип әйтик. Дөрес аны тәрҗемә итү катлаулырак булачак, чөнки аның урысча тәрҗемәсе дә шактый катлаулы хезмәт икән беләм мин. Инде ләкин ул бик кызыклы проект булыр иде калса. Гомумән безнең бүгенге көндә популярлашып килгән төрле әсәрләрне тәрҗемә итү миңа калса кирәкле хезмәт булыр иде. Балдаклар хөкемдарын, Нарния хроникаларны, Калистер Илюзны. Алар фэнтези генә түгел, алар теге маҗара гына түгел, анда бик көчле тәрбияви момент та бар. Аны билгеле теге хәбәрчеләр күреп тормый, ләкин игътибар белән карасаң, менә шул әсәрне анализ итсәң, анда бик көчле тәрбияви моментлар бар. Һәм инде үтереш сугыш караганчы, үтереш сугыш укыганчы, миңа калса Гарри Поттерның күпкә әле тынычрак, күпкә файдалырак булыр. Төшләргә. Менә киләчәккә тагын нинди планнарыбыз? Гыйлем проектыннан кала тагын бер проект калмасыз килмиме? Мисал өчен татарча аудио китаплар. Ну, монда аның нинди кызык бар. Гыйлем проект ул бик киң итеп планланган проект. Һәм инде менә бүгенге көндә аның эшләнгән өлеше интернет журналлар рәвешендә эшли бит инде бүгенге көндә. Анда безнең беренче язмалар урнаштырыла, текстлар урнаштырыла.
Әмма инде белем бирүнең иң популяр һәм иң уңайлы чарасы бүгенге көндә ул видео дәресләр. Безнең ул төп максат һәм төп хыял ул видео дәресләр төшерү, видео дәресләр яздыру. Татар галимнәрен, татар телендә бу техник, табигый төгәл фәннәр турында сөйләүче кешеләрне җыеп, аларның лекцияларын яздыру. Бу менә безнең хыял, миңа калса әле гыйлемдә әле эшләр җитәрлек. Аудио китаплар проекты исә без аның кирәклеген искиткеч аңлыйбыз һәм инде гыйлем исә менә ничек күзаллыйбыз, менә инде безнең текстлар бар инде, текстларның аудио язмаларын әзерләргә дигән хыялыбыз бар, алай булса. Моннан тыш әле безнең инде видео дәресләр язудан тыш әле инде булган инглиз телендәге видео дәресләрне анимацион шундый ярдәмлекләрне татарчага тәрҗемә итеп яздыру дигән максат та бар. Шуңа күрә инде төп проектлар безнең әлегә шул. Шуңа күрә мин уйлыйм, бер якында 1-5-6 елга безнең бөтен эшләр җитәрлек, Аллаһка бирсә. Инде менә үзең күрәсең, хәзерге заманда мәгълүмат бик күп, инде яңа технологиялар бик күп һәм алар дөресен әйткәндә бик кыйммәтле дә. Матди яктан ярдәм киләме сезгә? Матди яктан ярдәм бүгенге көндә юк. Без инде аерым грантларда катнаштык. Аерым грантлар белән без инде Сәрән гимназия вакытында туган проектларны, аерым эшләрне без инде башкарып чыктык. Тик без Сәрән үткән елны без төшергән идек документаль фильм гимназия базасында инде бу вакытта бик атым сугышы ветераны турында. Шундый проектлар өчен без акча таба алдык грантлар ярдәмендә. Бүгенге көндә әлегә безнең бар тик коры энтузиазм гына, билгеле. Ләкин инде мөмкинлекләр бар, без әле ул мөмкинлекләрне тулысынча кулланып җиткермибез дә. Грантлар ягына mesela. Но чынлап торып эшли башласак, безгә инде дә җитди финанс ярдәмнән башка мөмкин булмаячак. Чөнки рус телендә проектларда эшләр шу принцип белән кайда булса акча табып, үзләренә шулай анда булган чыгымнарны капларга тырышып, инде белемне, фәнне үстерәләр. Без дә инде шул юлдан барырга мәҗбүрбез. Шулай инде ничек кенә тырышсак та, яхшы сыйфатлы эшләр өчен бер матди ярдәм бик күп кирәк. Инде безнең тамашачыларга теләкләрең? Гыйлемле булабыз. Белем алыр өчен мөмкинлекләр бүгенге көндә бик күп. Белемнең әһәмияте бүгенге көндә бик зур, чөнки бик күп кешеләр, бик күп оешмалар дип әйтгәндәйме, теге яки бу рәвештә инде безне ялган мәгълүмат белән тутыралар үзләренең аңламыйча. Дөрес мәгълүмат алыр өчен мөмкинлекләр җитәрлек. Шулсәттән татар телендә дә фән турында, астрономия, психология, биология, математика һәм башка бик күп фәннәр турында укый аласыз. Безнең порталыбызга рәхмәт итегез. Ilm.pro адресы буенча урнашкан. Инде һәр барчагызга иминлек, һәр барчагызга тынычлык һәм инде һәр барчагызга таңбаркат гыйлем телим. Гыйлем дөньяда иң зур хәзинә. Хөрмәтле тамашачылар, бүген безнең Бөтен дөнья татар конгрессының дөнья студиясендә яңа сулыш тапшыруы иде. Бездә кунакта гыйлем проектының авторы, җитәкчесе Айдар Шәйхи булды.